Исен Мусустурдан тур эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Түбәкләрдә җыелучы салымнарга 5 ел дәвамында үзгәрешләр кертмәскә. Как с Москвой можно с такой огромной страной управлять? Гайдар форумында Рустам Миңнеханов федераль үзәккә нинди гызырларын җиткерде. Бу хакта Айза Шаймарданова. Ни өчен урманчы авыл укучыларын автобус кереп алмый? Безнең төш школаны идем. До остановки. Проблемына Руслан Сундинов өйрәнде. Булачак пенсияны хәзер архивка барып тормыйча да рәсмиләштерергә мөмкин. Не надо стоять ни в очереди, нигде. Бик яхшы. Яңа электрон хезмәт хакында Айгөл Бәдірдинова. Төбәкләрдән җыелучы салымга 5 ел дәвамында үзгәрешләр кертмәскә. Бүген Рөстәм Миңнеханов федераль үзәккә шундый тәкъдим белән чыкты. Ул Мәскәүдә узучы Гайдар форумында катнаша. Очрашуда төбәк җитәкчеләре, түрәләр, сәясәтчеләр иң мөһим мәсьәләләр буенча фикер алыша. Татарстан да кабат төбәкләргә күбрәк ышанырга кирәк дип белдерде. Әлеге фикерне Мәскәүдә ничек кабул иттеләр? Айзат Шаймарданов күзәтте. Как с Москвой можно с такой огромной страной управлять? Рөстәм Миңнеханов чыгыш башында үзенең кискен фикерен белдерде. Очрашуда федераль үзәк белән төбәкләр мөнәсәбәте карала. Көннән-көн федераль үзәккә күбрәк китә баручы салымнар тукталырга тиеш ди ул. Ни өчен мондый үзгәрешләр милли республикалар белән киңәшмичә кабул ителә, ди президент. Давайте 5 лет поработаем. 5 лет, значит, я буду понимать, сколько доходов мы заработаем, и это. Вы принимаете решение, движимое, недвижимое, движимое имущество. Это наши доходы. Почему вы такие решения принимаете? Или какие-то высчеты из подоходного налога? Почему вы принимаете без нас какие-то льготы? Охрещиктор Рөстәм Миңнехановтың хисси чыгышы алкышларга күмеле. У вас есть руководители регионов, им надо доверять. Очрашу быел яңа форматта уза. Кем үз фикерен белдерергә теле шул чыгыш ясый. Бу юлы яшьләр дә күп иде. Гайдар форумында барлыгы 15 мең кеше катнаша. Иң көтелгән кунагы Россия премьеры Дмитрий Медведев чыгышы. Ул төбәкләр белән мөнәсәбәт мәсьәләсен күтәрми. Төпсез мәгариф һәм сәламәтлек саклау тармагын үзгәртү. Врачи, преподаватели – это ключевые группы, которые определяют будущее любой страны. Сәламәтлек саклау темасы буенча Татарстан делегациясе дә үз фикерләрен белдерде. Бездә 2 ел ичендә барлык сырхауханаларны төзекләндерәчәкләр. Президент шул программа турында сөйләде. Сәламәтлек саклау министры Гадел Вафин Нидерланд илчесе белән очрашуда аерым нәтиҗә ясый. Татарстан белән нидерландлыларның хезмәттәшлек итүе медицина сыйфатын арттырган. Безнең өчен ул яңа профилактик платформасы булачак безнең медицинада. Ләкин безнең өчен бик мөһим һәрбер авыруны иң иртә стадияда табарга, йөрәк авырумы, шикәр авырумы, рак авырумы, шуңар күрә яңа технология. Гайдар форумында Татарстан тагын бер килешү төзеде. Ernst and Young Британия ширкәте белән алар консультация һәм бәяләү хезмәтен күрсәтүдә ярдәм итәчәк. Айза Шаймарданов, Дина Газалиева, Виталий Лукьянов, Александр Ярошев һәм Марат Закиров. Яңа Гасыр каналы. Рөстәм Миңнеханов бүген Кабат Россиянең инновацион төбәкләре ассоциациясе берлеге рәисе итеп сайланды. Әлеге оешма әгъзаларының гомуми җыелышы Гайдар форумы кырларында үтте. Анда узган елга нәтиҗә ясап, 2018 елга бурычлар да билгеләделәр. Казанның 3 сәгатькә караңгылыкта калу сәбәпләре билгеле булды. Исегезгә төшерәбез, кичә бер юлы Казанның 3 районы утсыз калган иде. Идел буе, Совет һәм Вахитов районнарында 90 меңнән артык кеше һәм 50-дән артык социаль объектта 3 сәгать тирәсе ут булмады. 900-дән артык лифт тукты, алардан 100-дән артык кешене чыгаралар. Юлларда светофорлар эшләмәде, кайбер урамнарда бөкеләр хасил була. Сәбәбе кабельгә зыян килүе. Бу төзелеп килүче яңа трак комплексына инженерлык коммуникацияләр үткәргәндә җир буралары аркасында килеп чыккан булырга мөмкин дип белдерә сетевая компания белгечләре. Белемгә илткән авыр юллар. Биектау районының Урманчы авылында яшәүче малай кызлар өчен бу канатлы гыйбарә түгел, ә тормыш өчен барлыгы. Үз авылларында мәктәп юк, алар 10 километр читкә йөреп укырга мәҗбүр. Шуның бер чакрымын көн саен җаяу атлыйлар. Мәктәп автобус аларны авылларына укырып алмый. Нигә укучыларны юл газабына, ә әтиәниләрне зур борчуларга душар иткәннәр? Руслан Хөсендинов шул сорауга җавап табарга тырышты. Иртәнге 7 кайбер укучылар бу вакытта йокысыннан гына тора. Урманчы авылы малай кызлары исә автобусга йөгерергә мәҗбүр. Мәктәпкә барганда да караңгы, кайтканда да әти әниләр гел бершуда. Беренче сыйныфта укучы кызы Верониканы автобусга озаткан Галина Киселеваның да күңеле тыныч түгел. Безнең бит бала йөри торган аерым юлыбыз юк. Без шушы машина юлыннан киләбез. Бик опасно балаларга. Абиттан соң алар үзләре генә кайталар. Без эштән сорап китә алмыйбыз бит инде аларны.
қайтарды үшін апасын әтілер бек көп ерей. Автобус бағаларының барысында бір елі сыйдыра алмай, үшер рейс ясарға туры келі. Әкірінге келі бізінсіні отқан аяқлар, енді аяқларым ауырта. Мында келіп жеткенсі сағат 8 тола язайында өбіз келгенсі. Әтілер өзіңіне сығарып жіберіп болмай. Мына бұйыл біртін тірттім енді. Қазір мына сентябрь айында тағы бірсі бара. Мәктәп оқушыларына нақ нашушы Урманшы ауылынан Күлсәйт ауылына қатты жаяу еріге туры келеді енді, шынки автобус бұл алға қадар кірмей, шоңада 30-ға яқын бала 2 шақырым елына жаяу өтерге мәжбүр. Автобус келді оқушылар Киндири бистәсіндегі 166-шы мәктәпке қозғала, бірнеше баланы исә дәрвишләр бистәсіндегі 101-ші мәктәпке илтәләр. Біздің машина жоқ, біздің пешком идем до остановки и обратно. К Животинской поляне, там возле там идти минут 10 надо до остановки. Мәктәп автобусының балаларды Урманшы ауылынан ұқ алып кетуіні сұрап, әти әнілер түрлі үйішмаларға мұражағат еткен. Местный исполкомларға жаздым мұражағатлар. Бейіктауға жаздым, советский үлінді сүйештік жаздық, министерство образованияға жаздық. Озған елінің үйілінде Урманшы ауылына еліткен елінің мақсус комиссия текшірген қорқыныш деп табалар. Мы проехали полностью весь маршрут. Біз маршрутының бошынан ақырына қадар еріп шықтық, жетішсізліклерге тап болдық. Ең зорсы елінің яқтыртылмауы. Бұл мәселе бойынша Бейіктау районы башлығына да мұражағат еттік. Мәктәп автобусы Урманшы ауылына қадар келе алсын үшін ел яқтыртылырға һәм мақсус ел белгілері орнаштырылырға тиеш. Настоящий момент в план включен, выделены денежные средства. Ішілер бұйыл башланашақ, олар планға кірген. Мұның үші республика бюджетінен 5 миллион сум ақша бөлініп берілді. Урманшы ауыл оқушылары келесі оқу елінде ел ғазабынан құтылырға мүмкін, жетекшілер жайын елына тиешті нормаларға туры кетіріп бітіруіні шандыра. Бейіктау районынан Руслан Хсындинов, Андрей Синтальцев, Ямағасыр каналы. 250 мың бұрыш үшін фатырсыз қалу үш бала анасы Юлия Простатова ұрамда қалырға мүмкін. Стәуіне бір баласы инвалид, ипотека кредитін төлемегенге. Суд қарары негізінде оның 2 бөлмәлі фатыры банкқа көше. Оның сөзлерінше өз халі тұрында ол 1 ел ұзғашқына біле. Финансы ұйышмасы ісе суд ашы ақшаны қайтару мәжбүрі шара деп саны. Яқлар фикірін Лесен Сабирова тыңлады. Юлия Простатова яши тұрған 2 бөлмәлі фатир хазір банкнікі. Суд қарары шундай бола. 12 яшлік Леша сіңілері Маша Хамрита білен бөлмәдегі ойыншықларыны барлы. Олар мұның шығып кетерге де мүмкін. 2014 жылда Юлия 700 мінлік ипотека кредиті ала. Йортысынан артығын ана капиталы хисабына қаплай. 250 мін сум тересі бұрышы қала. Бұ қатынғы сөзлері бойынша. Әмі шул вақытта аның ойлесінде бір елға созылған кризис башлына. Түлі алмағашы банк судқа мәрежағат еті. Судебные приставы. 2017 жылда суд приставлары суд болуы һәм банк файдасына қорар шығарылуын айтты. Мен нинди суд деп аптырап қалдым, миңа бір нинди шақыру келмәді бет. Суд Юлияның қатнашынан башқа ауза, мұны бүгін Айфет Тізіліш районы судында расладылар. Банктан хабар етулерінше, юридик яқтан барлық процедураларда өтелген. Ипотека келешуіне негізләніп үш ертелер. Ә суд аша түләттіру банк үшін сыңғы шара бола. Банк әлбәттә суд процедуралары белән шөгыльләнгәнче проблеманы клиент белән мөстәхил рәвештә хәл итү тырышлыгы. Әмма бурычка акча алучы кеше кредит килешүе шартларын озак вакыт үтәми икән, банк бурычны кайтару һәм залогка салынган милекне сатып, акчаларны кайтарту өчен судка мөрәҗәгать итәргә мәҗбүр. Нәтиҗәдә 2017 елның июлендә фатир банкка күчә һәм гаиләне суд аша фатирдан чыгару эше башлана. В ходе судебного разбирательства нами сумма долга была оплачена полностью. Суд текшеру вақтында бұрыш толысынша төленген еді. Банктың талаптары суд қарары шыққанша қанағатландырылды. Шоңа залогқа салынған милекті сатып, ақшаларын қайтару қарары негізсіз. Будем требовать не выселять. Біз әлігі қарар білен риза түгіл ғайләні фатирдан шығармауны талап етешек. Біз шығарсалар да бүтен тұрақ майданы берілерге тиеш. Юристлар фикірінше, қазір уазгаят Юлия файдасына болмаса да, яқларының келішуі һәм мәселенің оңай хәл етілуі мүмкін. Хүкімдарларының көбісі шуңа әтәрі, олар өзара келішу тәқдим етті. Фатирны қайтарығыз, мен сізге төлемейм. Бұ, кем дегенде дұрыс түгіл. Банк судқа мұражағат ету үшін белгілі бір көлемді шығымдар тұта. Оларны әлігі фатир хисабынан қала бөтенше көшіре алмай. Юристлар тұрақ мәселелерінде айрыша ықтибарлы болуға кеңес етті. Келішінің һәр сөзін диққат белән оқу ярты іш. Барлық қорқыныш жақтарын есепке алу, бұрышқа ақша алушының тағын бір жауаптылығы. Келішуге қол қойғанша бәйсіз юристқа көрсетіп алсаңыз да яқшы. Вы общаетесь с кредитным менеджером.
Кредит менеджерлары белән аралашканда аның төп бурычы сату ул барлык нечкәлекләрне аңлатып бирәчәк. Әйе, килешү дә яхшы, әмма шул ук вакытта игътибар итәргә кирәкле мөһим әйберләр бар. Гаилә республиканың югары судына район суды карарына шикаят бирергә исәпле. Шул вакыт аралыгында аларны фатирдан чыгару эше туктатылып тора. Ләйсән Сабирова, Альбина Минебаева, Гөлназ Сафетдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Дәүләт торак фонды социаль ипотека программасы буенча йортлар төзүче компанияләр белән эш тәртибен үзгәртә. Аларга карата залог системасын кертергә җыйналар җаваплылыкны арттыру өчен. Хәтерләсәгез, узган ел кайбер объекттардагы оешмаларны төзелеш сезоны уртасында ук алыштырырга туры килде. Яңалык сыйфатта чагылыш табарга тиеш. Социаль торактан тагын нинди яңалыклар көтелә? Гөлназ Сәйфетдинова репортажында. Моңа кадәр без 6 кеше бер бүлмәдә яшәдек. Хәзер бездә 3 бүлме. Зур фатир турында хыял чынга аша. Ипотеканы 17 елга алганнар хәзер 11 мең түлиләр, ахырга таба 35 мең сумга җитәчәк. Лилия бала белән өйдә, яш ярымызган пособиедә түләнми. Бер ирем эшли, бик тә авыр. Бакчага бирәбез, конечно, вакыт җитсә, эшкә барам. Көтеп алынган фатирга түләү өчен 2 эштәшләргә әзер Лилия. Түли алмаучылар да бар. Те граждане, которые сегодня не могут выплачивать те суммы, которые... Төрле сәбәп белән түли алмаучылар бар. Эшсез кала, гаилә проблемалары була. Иҗтимагый комиссия һәр очракны аерым тикшерә, билгеле бер вакытка кичектерү мәсьәләсе карала. Ничек кенә булмасын, социаль ипотека күпчелек өчен фатир алу мөмкинлеге быел торак фонды 527 мең квадрат метр торак кулланышка тапшырмакчы, ләкин проблемалар да бар. Ул төзелешкә подрядчыны билгеләүдән үк башлана. Узган ел кайбер йортларны тапшыру вакыты кичектерелде. Адем Исаевич. ПСО Казанның ішін Барс Элитстройға берділәр. 3 ел түзей алмағанына жерінә жеткіру үшін. Мында 300 менешлерге керек. 300 менешлемесең мында бітір болмай срокқа. Бұл тәжірибеден шығып подрядчыларға мәдди жауаптылықны арттырыға керек дейлер фондта. Подрядчик должен положить в залог все, что он может. Залог системасын кертергә кирәк, булачак подрядчы булган милкен залогка салырга тиеш, эшне вакытында һәм сыйфатлы башкарсын. Әгәр юк икән, залогта булган бар нәрсә алыначак. Четерекле мәсьәлә, әмма әкренләп эшне шулай оештырырга кирәк булачак. Бу система Салават күпериндәге берничә подрядчыга карата кулланыла башлаган инде. Салават күперенең 10 йорттан торган икенче чиратында хәзер төзелеш эшләре бара, объектларны финанслау белән кыенлыклар юк. Шул вакытта әле беренче чиратында эшләр тәмамланмады. 22 йорттан 15-е кулланылышта. 11-нче кварталда төзелеш монтаж эшләре бара, калганнарын дәүләт төзелеш инспекциясе тикшерә, җитешсезлекләрне бетерәләр. Аларны кулланышка тапшыру вакыты быелга күчерелде. Подрядчы оешма май, июнь айларына өлгертәбез дисә, торак фонды йортларны алданрак тапшыру бурычын куя. Гөлназ Сифетдинова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Ялган больничный кагазлары бирүчеләр белән крэш һәм предприятиеләр ни өчен акча күчермәй? Финансовое положение тора. Чылар акча юк, түләмиләр. Социаль иминиятләштерү фонды алдына нинди бурычлар куела? Гүзәл Әлимова тыңлады. Мәрҗәнинең туына 200 ел. 200 элек еллар элек туган кеше булса да, әле ул татарларны алга алып бара. Татарның дин галиме, мәгърифәтчесе һәм тарихчысын ничек искә алдылар? Бу хакта Айзат Шәймәрданов. Булачак пенсияны хәзер архивтан архивка йөрмичә дә рәсмиләштергә мөмкин. Исегезгә төшерәбез, хезмәт кенәгәсен югалткан очракта, яисә пенсия фондында үзең эшләгән оешма хакында тиешле мәгълүмәт булмаса, пенсия яшенә җиткән кешегә архивка барып, хезмәт стажы һәм хезмәт хакы турында белешмә алу мәҗбүри иде. Хәзер исә мондый документка идән чыкмыйча да ия булырга мөмкин. Ничек итеп? Алдагы репортажда. Алтмыш яшен тутырып килүче Фәрит Гайнетдиновка пенсия алу өчен документ артыннан чабып йөрисе булмаган. 40 ел эшләгән оешмасы барлык документларны пенсия фондына үзе тапшыра. Электрон виде алар аны тапшырдылар монда. Архивка барырга туры. Юк, архивка бармадым, бер кая бармадым. Үзләре бөтен әйберне эшләп ташладылар. Әмма пенсия яшенә җиткәннәр еш кына бюрократик проблемаларга юлыга. Я документларда хата була, я хезмәт кенәгәсе югала. Эштән увольняться иткәндә числасын язмыйлар, яки эшкә урнашканда шулай ук числасын язмыйлар, яли приказлары юк, яки инде печать куярга онталар. Андый очракларда элек архивтан архивка йөреп документ эзләргә туры килә иде пенсия хукукын яклау өчен. Хәзер исә электрон хезмәтләр дәүләт порталында моны өйдән чыкмыйча башкару өчен яңа хезмәт барлыкка килде. Бүген бу хакта министрлар кабинетында җиткерделәр. Әлеге хезмәтне табу бик җиңел, ул дәүләт порталының төп битендә урнашкан. Менә шушы
Архивтан білішмә деген түймәгә басабыз, 3 пункт ашыла. Біріншісінде біз яңа қызмет турында барлық мәғлүмәтіні білі алабыз. Икіншісінде архивқа ғариза бергә мөмкин. Әйінде үшінші түймәгә басып, біз документның қашан әзір болуын білі алабыз. Ғадәттә бұ 21 күн. Удобный способ получения результата. Нәтижесі дә бик уңайлы. Әзір документны электрон вариантта ғына түгел, почта аша да шәхсән архивқа барып та күп функциялы үзәктән дә килеп алырға мөмкин. Дәүләт хезмәтләрен электрон вариантқа күчерү кирәклеге хакында Владимир Путин искәртеп үткән иде. Ул һәр кем цифр технологияләргә нигезләнгән сыйфатлы хезмәт алырга тиеш дип билгеләп үтте. Необходимо избавить наших людей от утомительного стояния в очередях, утомительного, а порой и унизительного. От бесконечной беготни за справками и бумажками. Архивтан белешмә алу да электрон вариантка халыкның күп санлы мөрәҗәгатьләрен исәпкә алып күчерелә. Иң күп запрослар бусты стаж һәм пенсия буенча. 100 меңнән артык. Удобно, не надо стоять ни в очереди, нигде. Пикяхшы. Если такая услуга есть, то спасибо за информацию. Бүгін дәулет порталынан Татарстан халқының 80% файдалана. Узған ел барлығы 55 миллион электрон хизмет башқарылған. Кулланушылар саны 2016 ел бен шауыштырғанда 40% қортқан. Айгел Бәдірдин, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Предприятиелер именетләштерү кертемнәре өчен акча күчерме 127 миллион сум бурыч җыелган һәм ул кимер дип тә әйткебек түгел. Кара исемлектә дистәләгән җәмгыять күбесе бүлгенлек хәлендә. Бүген бу проблема социаль именетләштерү фондының еллык коллегия утырышында күтәрелде. Медицина учреждениеләре ялган больничный кәгазьләре бирә. Алар белән ничек көрәшәчәкләре, җитештерүдә җәрәхәтләр алучылар ни өчен эш урыннарына кайтырга ашыкмый. Фонд эшләүчеләр алдында куелган бурычларны бүген Үзәл Әлимов тыңлады. Беренче килүем сентябрьдә чиратка бастым. Менә беренче килүем. Рәхилә Шәмсетдиноваға құлақ аппараты керек. Яңа ел алдыннан әбигә таянып йөрү өчен таяк китергән булганнар. Бик ышап бетмәгән. Аппарат белән дә шундый хәл кабатланмасын дип борчыла. Я не расписывалась, ничего не объясняли. Кемгәдер корсет кирәк, икенче берәүләр юллама артыннан килгән. Узган ел шифаханәләргә 10 меңләп кешене җибәргәннәр. Фондка сукмақ суынмы үзе? Мин потеку турында килгән идем. Язга обещать иттеләр. Узган ел социаль именияләштерү фонды бүлегенең чыгымнар күләме 18 миллиард сумнан артып киткән. Акчаларның күп өлеше пособие, компенсация һәм больничныйлар түләүгә тотыла. Соңгысы белән проблемалар бар. 1200 больничный кагазы язганда хилафлыклар табылган. Медицина учреждениеларын штраф көтә. Без аны назначсак, врачебная комиссия булырга тиеш. Бик күп вакытта врачебная комиссия ул больничны назначар. Бу проблеманы чишергә электрон больничныйлар булышыр дип көтелә. Аны июльдән бирә башладылар. Апрельдә барлык медицина учреждениеларында кушачаклар. Хөкүмәт рәисе эшне тизләтергә куша, шәхси клиникаларда читтә калмаячак. Түләүләр арта, менә фондның бюджетында кытлык. Предприятиеләр именияләштерү кертеме өчен акча күчерми. Бурыч 127 миллион сум. Кара исемлектә ВИМ Авиа, Идел, Полиметал җәмгыятьләре. Работу по ее взысканию нужно продолжить тесное взаимодействие со службой судебных приставов, с органами прокуратуры, местного самоуправления. 2017-де эш урыннарында 653 бәхетсезлек очрагы килеп чыккан 120 кеше авыр җәрәхәтләр ала. Алар белән хәзер филиаллардагы тернәкләндерү менеджерлары эшли. Бу пилот проектта дәвалау тернәкләндерү кирәк булса башка һөнәргә укыту карала. Әмма эш урыннарына ашыкмаучылар да бар. Безнең фонд аларны тәэмин итә. Аларга социаль түләүләр бирә. Шуңа күрә алар менә үзләренең булган алдагы эшләренә кайтырга ашыкмыйлар. Социаль яклауның яңа һәм нәтиҗәле алымнарын булдыру Россия президенты тәкъдиме. Владимир Путин әйтүенчә, социаль именияләштерүдә халыкны социаль гарантиялар белән тәэмин итүнең бер ысулы булып тора. Бу бурыч хәзер фонд алдына да куела. Гүзәл Әлимова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Он 18 март Россия президентын сайлау көне үйләрендә була алмаучылар өчен мәгълүмат. Алар үзләрен сайлаучылар исемлегенә кертүне сорап гариза бирергә тиеш. 31 гыйнвардан 12 мартка кадәр Россия дәүләт хезмәте порталында. Шулай ук функцияле үзәкләргә дә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Бу турыда бүген министрлар кабинетында мәгълүматлаштыру һәм элемтә министры урынбасары Тимур Зарипов белдерде. Сайлау комиссиясендә эшләүчеләр исә дәрес ала башлады. 18 мартта узачак президент сайлау уңайыннан Татарстан районнарында аларны махсус укыталар. Бу көннәрдә шундый дәресләр 8 районда узачак. Әйтик, бүген Югары Ысланда комиссия вәкилләре мобиль гражданнар ялда булган командировкага киткән сайлаучыларга ничек тавыш бирү нечкәлекләрен аңлату хакында сөйләделәр. Мондый төр гражданнар өчен берничә төрле мөмкинлек каралган. Укучылар өчен тагын бер яңалык бюллетеньнар белән эшләү комплексы. Бу электрон җайланма тавыш бирү кагазларын берәмләп сканер аша уздыра. Әгәр дә бюллетень комиссиядән түгел икән, ул сан алмаячак. Моннан тыш, аңа хакерлар да куркыныч түгел, чөнки интернетка тоташмаган.
территориаль хам участковый избирательный комиссия ларна он всех значит марта хадар иратавис чинки сравлар бикуп без аларга бетен шо узгарешено алнатрагатир тишивис и шо сайлау кенде ничек шерге кирек нинди узгарешлерне кертерге кирек. Мәржәнені бүтін дүния көрешек. Бүгін танылған мәғрифәтшінің туына 200 ел. Татарстан милли музейінде Шихабеддин Мәржәни хәм аның мирасы деген күргәзмәшлі башлады. Хазине милли галереясында татарының бүйік шәхісі сүрәтләнген конвертларға мүхір соқтылар. Бұйыл сатуға 50 мүн шынды конверт шығашақ. Әлік акцияның мақсаты Шихабеддин Мәржәнені мүмкін қадар көбірек таныту. Тілеген һәр кім бұл ішке өз үлішін кірте алды. Әлік конвертларда өз имзасын қалдырды. Қазанда бұл Шихабеддин Мәржәниге хайкәл дә қойылашақ, фильм дә түшіріләшек. Бұйық шәхісіні іске алған уақытта шул хақта айттылар. Оның рухына дұға қыларға яңа татар бистесіндегі татар зиратына жиылдылар. Мүфти хазіретлері дин әхілләрінен олып қызмет коллективларына қадар. Мәржәни қабірін зиярат итәргә Тателеком ұйышмасы қызметкерлері дә килді. Шәхісінің исімін мәңгіләштіруді нинди ішләр планлаштырыла? Ойзат Шаймарданов репортажында. Шихабеддин Мәржәни хәбәренә бүген инде иртәдән халык агыла. Мөселманнар аны иңелек дуга белән искә алды. Бөек шәхесне айрым хезмәт коллективлары да зыярат кылды. Беренчеләрдән булып Таттелеком оешмасы вәкилләре килде. Шешәкләр куеп дуга кылу белән генә тәмамланмый. Таттелеком генераль директоры Лутфулла Шафиғуллин Ахмулланың Мәржәнигә багышланган шигырын да укый. Как алмаз ученый муж сверкнул в Казани. Таттелеком элемтә компаниясы генераль директоры Лутфулла Шафиғуллин башлангычы белән Мәржәнинең исемен мәңгеләштерү буенча инде 2 елдан артык эш алып барыла. Элемтәчеләр һәм иганәчеләр катнашында Әтнә районының Ябынчы авылында Мәржәнинең туган нигезенә истәлек тактасы куелды, кое яңартылды. Ә узган ел ахырында Мәржәнинең бала чагы узган Оршадагы Таш кеше авылында музей булдырылды, шишмә төзекләндерелде. Танылган дин әхленә багышлап, Литай операторында азан дип аталучы тариф планы да барлыкка килде. Кайбер муллалар да белмиләр кем икән Шихабеддин Мәржәни. Кайбер чиновниклар да белми кем икән аның. Шалмалы бабай дип. Шуңа күрә ул бик бай фикерле. Он татарның интеллигенциясының башлап җибәрүче беренче кешеләрдән берсе. Галимнең 200 еллыгы уңаеннан элемтә компаниясы Мәржәнигә багышланган китап та чыгарган. Татарский Геродот дип атала ул. Татарча әйткәндә татар тарихы атасы. Монда татар мөселман зыялыларының Мәржәни турында истәлекләре, аның хезмәтләренә бәяләмәләре урын алган. Без буларны онытырга тиеш түгел. Аларны яшьләр белергә тиеш. Картлар да белергә тиеш, яшьләр дә белергә тиеш. Татар халкы алар белән бай, алар белән горолда. Бу 200 элек еллар элек туган кеше булса да, әле ул татарларны алга бара. Бөек шәхестең туына 200 булу уңайыннан Татарстан диния нәзарәте дә 2018 елына Мәржәни елы дип игълан итте. Планда зур чаралар оештыру, китаплар бастыру бу аеруча әһәмиятле. Мәржәни язган хезмәтләренең бит 90% әлегә кадәр өйрәнелмәгән. Февраль аенда безнең бер зур конференциябыз булырга тиеш. Чөнки Аллаһка шөкер, Мәржәни хәзрәте безнең шәкертләре бар. Аның шәкертләре Бахрейндә дә бар, Иорданиядә Луай Халили, зур профессор. Киләчәктә безнең академиябездә утырачак ул. Быел Казанда Мәржәнинең һәйкәле дә барлыкка киләчәк. Ул аның исемен йөрткән мәчет белән мәдрәсә бинасы арасындагы скверда урын алырга тиеш. Айза Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмәт, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгел. Бу көннәрдә барысы да узган елга нәтиҗәләр ясый, спортта бу юнәлештә нишегрәк? Әйе, безнең Динамо спорт җәмгыятендә бүген узган елга нәтиҗәләр ясады һәм алар куелган барлык максатларны үтәп чыккан, күп кенә алтын медальләр яулаганнар. Спортта бу һәм башка яңалыклар турында кыска гына рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Габдулла Кариев исемендәге татар дәүләт яшь тамашачы театры тиздән сезнең өчен яңа бина ишекләрен ачып җибәрә. Әкият башлана. Болгар радиосы тәкъдим итә. Уйланырга, елмаерга, биергә, кушылып җырларга мәҗбүр иткән төрле елларның популяр җырлары һәм җырчылары Болгар радиосы хитлары концертында 17 февраль. Пирамида.
Мин Рафина Ганиулина, сезны 27 январ кыны концертымда күтіп қалам. Қазан филармония. Истеме концерт 20 январ Мирный бистесі. 6+. Распродажа нового года. Скидки на квартиры от 500 тысяч рублей. И даже больше. Звоните прямо сейчас. Осталось несколько дней. Я так давно в России, что уже почти и забыл о том, что я фин. А из финского у меня квартира от компании «Юит». На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Весь январь – сезон выгодных цен и сладких подарков в аквапарке «Ривьера». Мы держим цены прошлого года. Забирай «Датсун» в январе с выгодой до 80 тысяч рублей. Автоцентр «Марка». 4 пятерки, 3 семерки. О! Суперакция в деньги мигом. Деньги под 0% на 7 дней. Без залога и поручителей. Подробности в офисах и на сайте компании. Цены отдыхают, а выгоды на каникулах работают только до конца января. Бери Ниссан по ценам прошлого года. Звони в автоцентр «Марка». 4 пятерки, 3 единицы. В клинике «Медел» уникальное лечение болей в спине и межпозвоночной грыжи. В клинике «Медел» уникальное лечение болей в спине и межпозвоночной грыжи. Қырғыншы Дакар раллиінің 9-шы этабы болмау себепле ұзыршыларға олдағы стартқа зірленеге уақыт көбірек қалды. КамАЗ мастер командасына уңышлар тілейбіз. Зор жеңілер білен шаттандырушы Динамо жәмғияты ұзған елға ұйымға қесады. Татарстанның Динамо спорт һәм физик тәрбия жәмғияты 2017 елға нәтижелер ясады. Көп кенә күрсәткішлер бойынша республика спортшылары ил күләмендә юғары күрсәткішлергә ирешеп килә. Утырышта Татарстанның Динамо спорт һәм физик тәрбия жәмғияты рәисе Әсхәт Сәфәров, тренерлар, иганәчеләр, спортчылар һәм ветераннар катнашты. Безусловно, год 17 для спортивного общества «Динамо» был успешен. Бір сөзсіз, 2017 ел «Динамо» спорт хан физик тәрбия жәмғияты үшін оңышлы болды. Бұ айрым түрлер бойынша да командалы ярышларда да көріне. Спорт білен шығылену үшін мүмкінліклер бар. Шартлар тудырылған, қойылған мақсатларыны тулысынша өтеп шықтық. Татарстанның волейбол, ширендегі хоккей командаларына теңнер ек. Мұннан тұш қотнаш түрлер бойынша ұзған спартакиядда динамлардың нәтижелері яқша бара. Ең олдыңғылар истәлікті бөлеклерге ие болды. 2018 жылдағы мақсатлар яңадан яңа жеңілер яулау. Татарстан спортшысы фехтование бойынша Дүния Кубогы ярышында алтын медаль яулады. Ярыш бұл күндерде Польшада узды. Республика қызы Марта Мартьянова Россия жылма составында шығыш жасай. Рапирщилар арасындағы командалы ярышының финалында біздің спортшылар Италия қызларынан үстен шықты. Есеп 45-39, үшінші орында Франция командасы. Біздің үстел теннисшілер да яңа жылда бірінші жеңулерін байрам етті. Идел бойы түбәкләре арасында иң көчле үстел теннисчылары кемнәр? Қазанда Идел бойы федераль округы чемпионаты үтте. Төрле шәһәрләрдән спортчылар жиылған. Бу ярыш Татарстан егет-кызлары өчен дә шактый уңышлы булды. Антайна Савельева, Арина Слаутина, Виталий Мордин, Данила Травин алтын медальләр белән бүләкләнде. Умуми ярыш нәтиҗәләре буенча ир-егетләр арасында Оренбург өлкәсе чемпион, ә кызлар арасында Самара командасы җиңүче. Татарстан гүзәл затлары 3-нче урында. Республика спортчылары Россия чемпионатына юллама алды. Ил күләм ярыш 26 февральдән 5 мартка кадәр Пензада узачак. Спортчыларга уңышлар телибез. Әлегә менә шундый яңалыклар идек. Тибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирдә һава торышы чыгарылышы. Республикабызда һава шартлары бераз гына үзгәрә. Толарак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер компаниясы. Бар тек январь аенда аш бүлмәсе һәм шкаф купыга заказ бирсәгез, Данил Мастер 20% ташлама бүләк итә. Данил Мастер, Казан шәһәре Восстание урамы, 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын шығышта булытлы һава, бераз кар явачак. Чәршәмбе иртәсе солкын һава алып килә, яуын төшүләрдә булачак. Төн якын шығышта да төнге сәгатьләрдә аеруча суык, ә көндез -9 градус. Татарстанның төньягы, әгәр җем Менделеевскийда урыны белән кар явачак, көнбатыштан талган җил.
Пенджишембе күнні тоғында соғыра қаватырышы күтілі. Әуатна оқырында енді нехайат қойуаш сейіндірешек. Тіне күн батыш орша көкмара болтышта еуім түшінлер кеме 9 градусқа қадар салқын. Күне күн батыш бұлғар бұл шөпірелді хава шартлары біраз өзгері. Біраз қор яуашап, температура 1-ші градусқа түші. Татарстанның өзек районары, шестай нұрлы Тақсыбайда бұлытлы һәм қорлы, температура минус 8 градус. Отна ақырында еуім түшінлер кемер дейіп күтілі. Орандағы салқын хава көңілігізіне үшітмесін. Яндекс погода мәлімәті бойынша баш қалабыз Қазанда қор яуашап, 10 градусқа қадар салқын, күн якын шауаштан талғын жел. Атмосфера басымы тіркіміш бағанасының 762 миллиметрін тәшкелейді. Хауаның шауыштырма шадымлылығы 90%. Жерінің магнит қаратыныш. Бүгінге хауа тұршы тұрына мен ашулар, сіздің мүлін мен Лейсен Шарифуллин ұйдым. Есені мен болығыз.